Koz satучылар. Кызык мызык. Шулай ике егет коз сатып торалар базарда. Яннарыннан түмтөгәрәк кенә бер хатын кыз килеп козларның бәяләрен сорый башлый. Монсы шундый суммада булар шул бәядә үзегезгә ошаганы кыйммәтрәк дип хыялдашып куйдылар. Хатын берни аңламыйча тезеп куйган козларны карап чыкты да киридән тегеләргә сорау бирде. Сез каян белдегез миңа ошаганын дип. Тегеләр бер-берсенә карап, әйдә, кайтыйк инде, кичтә җитеп килә, алучы да булмады диштеләр. Берни әйтми хатын кайту юлына борылды. Кайта-кайтышы буның башына барып җитте. Булар бит апаның тазалыгына карап бәяне әйткәннәр. Шуның өчен хатын кыз сизеп алып безне ырышырга борылды дип уйлап, кайтыйк диешә башлады. Хатын киресенчә күңеленә ошаганын каян белделәр дип уйлады. Сыңлап кына аңына барып җиткәч, юл буе килеп кайтты. Ничә кешегә сөйләп кешеләрне көлдерде. 21 ел.